Бүлгәләнә телем, бәхет көткән мең яралы күңелем. Беләмен, аңлыйм юкса бу тормышның бер дә җиңел түгеллеген. Аңлыйм мин. Авыр булган чакларымда мин утырып тормыш белән сөйләшәм, серләшәм. Рәхәт була күңелемә, түкми-чәчми үз серемне сөйләсәм. Рәхәт ул. Кыйблам бер булса да минем, заманасы ачыш ясый, үзгәрә, болгавыр. Аңлар өчен бу тормышта нинди уен уйналганын, күңелем, бул син сабыр. Бул сабыр. Телем итеп кисәм, икмәкнең кайнарларын, сыный ача тормыш, дөресен, ялганнарын. Телемнәргә кискән чакта тигез итеп бүләм мин. Тормышның чая икәнен яши беләм мин. Беләм мин. Беләм.